Оготелтелер гер бахарны үрәхтәр дәллар. Ул курдык саңа үрәх җылыгар үһә бүлүтәгә исидер барахапатнан маңна гөнемәрдә сколага бахарны үрәти болла. Сарсарда 9 час 37 минутага бу скола 2 сәтәгәр бахар бу бутун туһунан сухалы хитнәри кирбит. Балтара минутенән бахарны тәрәт баестыра онна көр дүр бүгәр тәрәт мәстәтегәр тиен. Вот умуллары галыстылар. Онтан скола 500 бюхон 6 үрәнәчете онна гуһон үләһит бары саппас аннарынан таһарҗатагыстылар. Алын класс оголарын чугас турар мастерскайга. Келләр тәтләр. 3 минута 4дан 7 секунде хигәр скола хигәр бир дә үрәнәчче халбата. Будучи на Юхевлю Тага Багане гарнизон, бары халаларын түмен таддан бу кайдах кем пайда белемнан үйретеді. Рабочий персонал үлеттер кайдах оғыларын тахарыларын үйретеңге, оны туақ сүйгалақтарын, туақ алғасы ақтарын оны билетеңге, туақ үйректеңге бары тұрады.